Яшелүзәнең порт яшьләр үзәгендә ноябрь ayında капиталь ремонт тәмамланган. Бүген яңа шартларны Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга күрсәттеләр. Биредә IT сыйныфларда бар, студентлар һәм яшәниләр инглиз теленә дә өйрәнә, кемдер тегү курсларында укый. Баланы китердек рисование дәресенә бүген. Безгә монда бик ошый, монда бик матур, бик чиста, якты. Менә баланы көткән вакытта менә болай китап укып утырырга да була. Безгә бик ошый монда йөрергә. Комаров урамында апрельдә мәдәни үсеш үзәге төзелеп бетәчәк. Анда хәзер 65 кеше эшли. Татарстан Халыклары Ассамблеясы филиалы биредә урнашачак. Başladık июньдә, ела bizdən 2 ay алда başladık. Тотып үзебез. Бүген районның уңышлары һәм проблемалары турында сессияда сөйләштеләр. Яшелүзән 2021 елгы күрсәткечләр буенча республиканың социаль-икътисади рейтингында 24нче урында бара. Монда йортлар күп төзелә, авыл хуҗалыгы продукциясен җитештерү арткан. 9 миллиард сум табыш керә. Быел бик авыр булды. Ләкин Мадьяров гаиләсе тырышып фирманы яңадан торгыздылар. Агрофирма матур гына эшләй. Хәзер предприятиедә 180 мең баш күркә булды. Бу гаиләдән девизы Фәрит Харович эшләсәң курыкма, курыксаң эшләмә. Авыл хуҗалыгында аларның эшләре уңай. Менә совхоз Майскийны алсак та, Васильевский май заводы, сөт май заводын алсак та, аларның эш нәтиҗәләре зур. Ләкин күп кенә 8 меңнән артык җирләре эшкәртелмичә калган үткән көзен. Бу резерв, бу моның белән файдаланырга кирәк, бу бурыч дип куелды. Быел районда 1224 урынга исәпләнгән мәктәп ачылачак. Асиновада яңа сырхаухана барлыкка киләчәк. Бу өстәмә эш урыннары дигән сүз. Зур сәнәгать оешмалары район икътисадына үз өлешен кертә. Завод Серго отметил 20-летие. Серго исемендәге завод үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтте. Дәүләт заказларын вакытында эшләп читкә дә чыгаралар. Горький исемендәге завод 9 судно ясый. Барлык контрактларның гомуми суммасы 171 миллиард сум тәшкил итә. Каспий хәрби диңгез флотының 70% безнең кораблардан тора. Яшелүзән районының 5 оешмасы КАМАЗ өчен детальләр ясый. Узган ел 2 миллиард сумлык товар сатыла. Бүген Яшелүзәндә ясалган КАМАЗ ролен Фәрит Мөхәммәтшинга да бүләк иттеләр. Яшелүзән районында уңай күрсәткечләр белән бергә әле эшлисе эшләрдә шактый эшләрнең берсе үлүчләрнең туучыларга караганда күбрәк булуы, шулай ук эшсезләр саны арта. Әлеге күрсәткеч буенча Яшелүзән районы Татарстан буенча 29нчы урында. Яшелүзәндә җирне эшкәртергә инвесторлар җитми, районга табиблар да кирәк. Шәфкать туташларына аерым белгечлеклек алган табиблар кытлыгы 43%-ны тәшкил итә. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин моны хәл итү юлларын эзләргә кушты. Безне борчый торган мәсьәлә даруханәләрдә, больницаларда врачлар саны җитеп бетми. Менә анда үзеңнең яшьләреңне җибәреп, стипендиат иттереп, кире кайтарып, монда эшләтергә дигән бурыч куелды бүген район җитәкчелегенә. Бүген сессияда туристлар санын арттыру максаты да куелды. Узган ел Зия утрау шәһәрчегенә 750 мең кеше килгән. Быел туристлар санын миллионга кадәр арттырырга җыйналар. Яшелүзән районыннан Руслан Хусудинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.